Күн қадірлі тамашашылар! Бүтін Дүния Татар Конгрессының Башқұртстандағы өкілігі һәм Башқұртстан татарларының Милли Мәдәни Автономиясының ихлас Балқы Штапшыруының яңа шығарылышын сәзінің иқтибарға тәғдем итәбез. Бүгінгі қынағыбыз педагог, профессор, Русия Федерациясы Юғару Уку Мәктәбінің от хезмәткәре, қызметкәрі, Башқұртстанның от қазанған, қазанған сәңғат Касым кызы Касымова. Хәйерле көн Фәридә Касымовна. Хәерле килле Гөлшат. Фәридә Касымовна. Театрны яраткан кешеләр, театрны сөйгән кешеләр сезне әлбәттә Башкортстанда гына түгел, Россия күләмендә дә билгеле артистларны, билгеле режиссёрларны укыткан педагог буларак белә. Әйдәгез шушы эшчәнлегегез турында сүзебезне башлап җибәрик әле. Сәнгатькә

ауылда йөрөй торган идем. Шуннан күрәм инде һәр вакыт сугыштан хатлар килгәнен, шоннан соң хатыннарның кайгыларын, шоннан тормышның үзгәрүләрен йылап йлап инде шушы тормыш иттеләр, колхозда Шул вакытта мин шул авылга барып спектакль куйып йөрегәнмен. Менә җиде-җиде яшта Соғыштан ояқсыз қолсыз, қойткан кеше турында спектакль ішлэган мэн. Бига, ауылда битинда зур сәкіләр була, шул сәкіләрда шаршау була битинда. Шул шаршауны сәхнә айтим ішлэган мэн. Шуна кишін, хатын-кызлар, нига, армияға жибарига, наскилар, ұйыблар, байлэйлэр, айбид. Сүйләшү бутыралар эштән кайткачтын, алар, хатларын куйлар. Шунан миннән сорайлар, инде спектакль безгә күрсәтә әле. Мин аларга спектакль күрсәтәм. Анда сәни тәләр тәрҗемәдән кагалар. Әйбит, ул вакытта Халык бит инде бик белеп бетермей. Жан уф аллам фашистлар килгән монда дип куркышалар инде кем икән инде? Теге разбойниклар бикән, ни фашистлар килгәндер. Шуннан кем дире әйтә инде, нимә соташасын монда фашистлар ничек килсин диләр. Әй бит шуннан тагы ниши кагалар. Шуннан соң тукты, туктале Шафига синең бит иреннең тавышы ди. И шуннан сакай кренгене ишек мәгышалар, шыгып. Шуннан к ни белән токтага салып, кулсыз, ояксыз имир армиядан кайткан имир. бір қатынны ирләр киймә белән киендергән мин. сонан соң ул киреп, шунда насилкага. сонан соң корша алалар, сонан аның хатынны жылай-жылай әйтә, кулын булмаса да, ә мин кимгә керәгенде дип шунан сонан әйтә, текстта язганмын дителәнтә придумала. Шунан, ни аягың булмаса да, қолың булмаса да, тур башыңдағына отыр безгә киңәш килә берде. Шулай әйтэп, тегәләр шатладышып, шушы салдатка ырлайлар имэш, шунан бийләр имэш. Мин ултырдан тугам мин үзем инде. Тегә җиде яшта битендә булган хәл. Шуннан башлап мин сәнгать белән маш килгәм мин. Шулай әйтэп, андан Біздің район бик театрал нэйдийнди, театр ярататырға нэйдийн, шунан, суғыш вақтында холыг битмик яратты театрна. Нарудны театрлар варлық ха келді, шушы театр, мина дүрсін айтканда, санғат битмик йордам идді, нэйді, оулдаға холыгға. Былар юрійдик театрға хар вақыт, холдырмайдийн, нэйдийн байлай кешақтада, шунда нэг иддіп ярата башлагамын театрна. Но у себя есть нуля, медработник был армандип, хирург был армандип. И не не видкестен, мектеп не видкенче, театр да уй надо минде, халак театр нде, да бариде, айрат арслада физдин, нде удивительный мастер художественного слова айрат арсланов хазандаш леде ул, хазар мерхом был динде, вот шул организовать и балаларны мәктәптә театрлар шуннан соң шунда уйнадым. Шондан 10 классын биткәчтен медин институтка барырга калдым, врач буларга, хирург буларга олыдым. Шунан, бар иде безнең монда Уфада бик белгеч Валиахметов Нилзиевич. Э вот шул бізнің авылда нидә ол доцент, знаменитый врач, шул, шул, индейте, инде меня гафер до нас бит артистка Мун да карти сине профессия, бар син театрга, Шунан какраз как раз москва газиалари, набор башкирской студияга, что да Юрий не креп коррагани молдлар. нисез, снесли, а нам Шулай итеп эләктем мин бик яхшы педагогларга. Пожов Ольга Ивановна станиславскийның Станиславскиның иң яраткан укучысы булган. Шунан соң Бибиков Борис Владимирович не приходите завтра деген фильм да ойнай как раз профессор. Шунан Гитис Гитис та укыдым. Гитис ул бик кышлы театральный институт иде. Ул бүтін союзны құтқарайды театрға специалистлар әзірләп. Матвей Алексеевич Горбунов, удивительный кішілер алар. Патриотик духлы поколения ол. Шуларда оқыдық, шулар, шулар шунан башкирскай студияда. Случайны кішілерді бар еді, конечно, олар театрдан кеттілер кәштін. Но бік, не тұғыры қызмет еткен Көшләр болып чыктылар. Ильшат Юмағаолов, Шамил Рахматуллин, Мубаракаба, Зинира Атнабаева, Роза Каримова. Вот шундай ниләр театрны алып бардылар 50 ел. 50 ел олар тоттылар театрын. Шудан соң мондан китте студия создать, инде театр ошырға булганнар. Амин как раз аспирантуру бетердим, нидан институттан сон, театр да, рус театр да, шлядым да, нальшик да, шунан сон аспирантуру га кирип, олар билен бірге шлядым, шунан, бізді 68-й елны институт ашыл қаштын, келіп алдылар, шақырдылар, шулайтып, студияны, театральные отделения на ну конфликт лар конечно он такой потому что я много институт турле халлер была Анда да музыкант лар он музыкант кайтты, шун институттан танганейсинов тан консерваториядан. а театральное отделение габермин брюзен оно надо было Редлерге, не ухудшил аржирга, ошерга, Вот. Аннан музыкантларның не бары, тілекләре, консерватория институтны. Мен нинде театрал бит инде. Так што, олар білән күрәшіргә да тұры келді еті, естественно, олар инде көтәріг өләр. Әлхамдірләхі шықыр, менім студентларым. Құлай тағала берді мене, ең талантлы кешеләр шықтылар. Барсы да дейерлік, 90% театрда шылайлар. Минин баршатлагым шул. Шунан соң укыту ул артист эшләү генә түгел. Артистларны образовать итәргә кирәк. Образовать не только как артекторов, как человека. Театр бит ул шундый ауыр профессия. Анан соң заманчивый профессия тәртип турында да, шунан әдәплелек турында да, төрле төрле роллар уйнайсың, төрле условияларга яшәргә туры килә. Э, ул һәрбер артистка гаилә кыру турында минем булды иң э көчле эшләвем белән студентлар белән гаилә кыра белсеннәр. Әйбәт, гаилә кырсыннар, балалар тәрбияләсеннәр артис буларақ. Сіз, Ёнгыш Масам, Байрасынның учитын омда бір интервью озны қорадың кешаймэ? Шонда сіз айтясыз, Байрасынның учитына Альмиры ханын білян сіз итаргиш билғансыз ікен бид, бірге қавушууларына шылай бид? Хар бірісіна қысылырға таруштым конешны. Альхамдариллах шыкар, айбад яшайлар. Уфан Нор, Татар Дэвилят театрының башк режиссё Руслан Айвет Илянды, шунан мына һәр бер мына шул студия, Озаккы студия Стар Тавак театрына чыгардым, как раз онда Субайров Марат бар, шунан Зарипов Айдар бар. Сизи гайлә кырдылар үзләренең курсындагы кызлар гайләндләр. Әбит матур итеп бала гайлә кырдылар. Шул тиклем матур яшәйләр. Нә шул мин нык күш бирәм Алар яхшы артист кына түгел ише. Кыбыларак. Чөнки профессия бегаурул, теге менә дәҗә Мәскәүдә радиодән биредачалар була, эшер тапкыр кеуга шагыланар, нителәр, аерылышалар, бер-берсен алтылар, әбид. Э, шулай, шул, шул, шул тый гаиләләр була, әбид. Бер-берсен зыян китереләр. Э, менә бит әле нәрсәгә нә булды? Ефремовның олы белән бик җел прямо, әбид. Шундай вакыйгалар була. Шулар шуның өчен институтта укытучы ул артист эшләү, эшләү түгел, бар бер ул Хыдай биргән булса артист була ул. Практика аны бар артист эшләй ул. Но кеше итәргә кирәк. Аларны театрда эшләргә, әзерләргә кирәк. Киң күңелле, әйбит, гаиләгә тугры кешеләр булырга тиеш Шуңа күрә бу нәминә барша атлығым хәзер һәр бер исенең әгәрдә булай инде төрле хәлләр булай инде ул язмыш бит инде ул диге судьба человека дигәндә бит Сезнең предачак, кстати, шул судьба человека да бик ээ ни аналогично бик ээ эш башлағансыз рәхмәт сезгә. Һәр бер артистны, һәр бер ни адым күше халыкка җиткерегез. Алар менә дигән файел якрырлык кешеләр, патриотik духлыларга тиешләр алар. Шуңа күрә менә кай мөндә кай төштән беренче выпуск булды инде Ханофлар күрсә. Алиханов ол, э-э мәлүүзше күп еллар драма академия театрында художество жетекшесі болып тұрған шәхіс, артист, әлбетті бик білгілі артист. От бірінші выпускыдан шылар, Құрбан Ғалиева, Наби Юлин, от бошлап кеттілер. Алар как раз келділер, йыл үлі ел үлік институтқа бірінші выпускы олар бұлдылар. Шунан соң, алардан соң кеттілер, башка выпускклар. Шунан, мин интеп не тырыштымын дә республикага именной курслар эшләргә. Менә Сибайдан җыелылар, студентлар той сорыйлары инде студентлар, алар баралардан да яшәмәйләр, тизрәк уфага кайтырга тырышалар. Шуңа күрә мин әйтер, бушны шул районнан җиргә кирәк, шул регионнан аларга кирәк барып үзем җыеп Шондан аларны тәрбияләргә тырышасың инде, үзенең шул регионына патриот булсын, шул театрна патриот булсын дип. Потому что менә нидән Туймазыда театр қырдылар. Инда якрас артиста кирәге директорда директор да кирәге иде, кара якрас э-э минең белән киңәшләштләр һәйбет һәрвакыт. Шунда инде эшләгәндә, Мене шул регионға барып мен анда глава администрация Хайруллин болды. Рашид Хуснулыч бик әйбәт организатор еді. Шынан мин әрге әйтә енді бар. біздің күс неге тоймазыға күрс әзірләгіз әлі. Әзірләп берегіз. Мен әйтәм, менің ұсловияға қоршы бармасағыз. Әзірлейім мен әйтәм, келем, жиям. Шунан ни ни диди условия буенчасыз ди. Мин әтем менә без аларны мен әтем укытам 5 ел. Шунан әтем алар укып өтугә квартира әзерләсәгез. Әтем миналарны укыта әзерләп. Шунан күлде дә. Кләкләге дәйтә, ни ди, менә ди әле мен ди врачларга ди үй салдым ди. Но да, не инде хазар ошерта да ярар театрга, театрга алкада салармын, салармыз дей. Шынасын, бу инде башлаган сразу планга кирткен, артистларга, квартира нитерга, культработникларга. Шынан, не дей, Рахимов келді да, Дейді. Шынан, кімге қазір саласың енді квартира? Мұна театрға деп айттым, дей. Шынан, дейді, дей. бік көп болмас ма деп айтты, дей. Шынан, ұландым, ұландым, да, дей, неше кіші қойталы деп айтып, дей, пат ез деп айттым, дей. Шулай айтып, ул квартиралар сала башлады. Шынан, мен айтам, артистыны театрда тұтыр үшін бір қояда кетмесіндер, оқшашларға тұрышмасындар, мен айтам творчески у Сергея Тарсунар, Оларга квартира кирек. Мне там не там из ике ике тел да да сулярлик был сын, башкар тел да татар тел да да шла это пшунан сам мне давай уже взднен республика яшай без республика шунан мне там Гареевка, бик между прочим дұрыс дұрыс қораш була, әгер де екі яқтан да яшаған яшаған республикаға қызмет ету ең башта инде ол қызмет етесің өз тіліңде өз өз ниіңде үйіңде шунан соң мұстай айтытылған тінін қоярға болдық шуны қойдық шунан соң онда не бик зур бейрам болды ұшырашу мұстай кәрім білән әйбет без республиканың авторларын куя куя башладылар. Ул бик зур эш Анда булды. Минең выпускникларым, Нәсимә Явдатовна, архым булдык, куяды. Барып зафа отделым культуры булабышлады и театрда да дашлады. Һәр биресен барып тикшереп йөрәдем инде. Әйләнсен ишек трушларын, ишек işләрен, ишек нәрсә белән ярдәм итәргә. Шулай итеп, шунан соң Сибайга студия җыйдым. Шунан институт искусствыдан алсын өчен дәрс эшләргә кирәк. Күрше республикалардан студиялар чыгарырга кирәк. Әйтәм, давай алайык. Удмуртиядан килдләр. Удмурскы студия чыгардык. Шуңа күрә сез Удмуртиянын атказанган хезмәт эшләре. Әйе, шуңа бирделәр, әйе, атказанган. Шунан соң Анда 13 баланы кабул иттек. Бар иде, анда утмурт теле кирәк мәйул нәрсәгә кирәк ул фәлән тигән дигән. Шуннан мин анда инде максат итеп куйдым, утмурча гына сөйләшсеннәр, үзем дә сөйләшә башладым утмурча. Әйбит, авторларын фанала сез дә утмурт телен үйрәнәсең инде. Профессия буенча әкрен генә шуннан соң алар үзләренең телләрен ярата башладылар үзләренең гырларын, үзләренең узы удмурт тилен ирәнгәш. Аларга <гул> <гул> Николай әлбәттә алар да яраты башлаганнар. Да, шуны ансаң, э, булар э, битереп институтны битереп, біздің не, Мустай аганың апәрдә киш ул ночлуны <гул> <гул> спектакльләр. Шулай ич спектакль берсе Удмурский автор, берсе шул классика русская, берсе шул моста ягынака. Шулай итеп 4 спектакль куып кайттылар. Ә хәзер барсы да 100% онда эшләделәр театрда. Хәзер директор шул выпускыдан Алар инде хәзер мы уфимцы», фильмсы. Шунан алар инде у фильмсы Әй бит Шулар шул тиклем патриотик духта шлейлер. Шуна берсе главный режиссер болды. Шунан барсы да хазыр, барсы да исэннэры звание алдылар. Республики, э, не, алдылар. Директор шул курстан. Шулар билан хабарлашып тұрабыз. Шунан коймер республикадан тыгылдылар. Кадырлы тамашашылар. Фердина Касим кызы белән сөйләшү әлбәттә узак дәвам итәргә бик мөмкин. Сөйләшеп сүзләр битерлек түгел, бу бит шундый зур шәхес. Шуңа күрә тапшыруыбызның дәвамын киләсе атнада күрәсез.